Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Балы солянка тапшыруын башлыйбыз. Жейкіні қойларға yo'ltib bulganlары турында бүгін sizga сөйләрбез. Бүген хит парадының алып баручылары мин абыйгыз Рамил Шарапов, Мин Алия Тухватуллина. Һәм мин Миләүшә Тухватуллина булам. Башлыйбыз! Үзәк кызларыбызны озатабыз. Әминә һәм Мәдинә Расуловалар кызганычка каршы хит парадыбыздан төшеп кала. Уңышлар сезгә! Tam bir yıldızımız bilen hoşlaşabız. Венера Фасыхова да хит парадтан төшеп кала. Кабат көтеп калабыз. Telefonda, iPhone'da Әдегәния бик баба юқы душы сыйлап ташлар барсы да яшейм анда. Безнең Әминә Әхмәтҗанова кабат хит парадка әйләнеп кайтты. Премьерың белән котлыйбыз сине. Һәм Әминәне каршы алабыз. Сәлам дуслар, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Hey duslарым, дусы ишләрем. Hey дусларым, дусы ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башыма ни эшләрем? Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башыма ни эшләрем? Алма булса шундый булысыны берсән бишкә бүләрем. Алма булса шундый булысыны берсән бишкә бүләрем. Дустыңа булса шундый булсын синең өчен үләрем. Дустыңа булса шундый булсын синең өчен үләрем. Кейдә каслары гыраха. Кейдә каслары гыраха. Сез дусларына охшатамын пешкән бинаграха. Сез дусларына охшатамын пешкән бинаграха. Шалдырап баккан шишмәләрдә туктый кале дусларым. Шалдырап баккан шишмәләрдә туктый кале дусларым. Шишмә кебек моңланадырып җырлый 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 кале дусларым. Сафина Ниңгәзованың елга, күл, диңгез яратканлыгы сизелеп тора. Күзләре дә зәп-зәңгәр бит аның. Әй шул чишмә кебек чишмә турында җырлый да, быел җәй буе чишмә яныннан китмәс тә инде ул. Bu şıfırdan okan ol şişmenin şıkar jirgeyende kuşılırsa tuğum
Бассейны белән куя барып була. Валия, онсына да минем җавап бар. Музейларга йөреп була. Һәм икенчедән иң яратканым пикникка чыга аласыз. Әмне Веснушки шоу төркеме һичшиксез пикникка чыгадыр әле. Biz bәхетле шат балалар, теге кызлар, егетләр. Кушыл әйдә безнекегә тыпырда биеп җибәр. Әйдә, әйдә! Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен. Әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен. Әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Без биергә яратабыз, җырларга да остабыз. Куллар чабып алкышлагыз, безгә ялкын өстәгез. Хей, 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 хей! Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен. Әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бия, бия, гайнула, бияң кеше бай була, бияң кеше бай булмаса, гамыр разым була. Бас, бас, әйдә бас, бер басасын, ике бас, бер басасын, ике баса, күкеле шырыр кылмас. Хей, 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 хей! Буйсындыра дәртле килә, биесе килеп тора. Вакытны зая уздырма, син оялып утырма. Хей, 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 хей! Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен. Әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен. Әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен. Әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен. Әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Җәйге ялларын тагын ничек файдалы итеп үткәреп була? Миләүшә, хәзер мин сиңа санап китәм. Беренчедән төрле мастер-классларга йөреп була. Ашарга пешерү буенча, чәчәкләр композициясы ясыйсың, аннан соң рәсем ясау һәм Әлегә җитәр, Азалия Яфясының җырын тыңлыйк. Синең дилең бәхетле, дөрләп янганда йөрәк, мине бәхетле итәргә бары тик син кирәк.
Ясмина Гарипова Аккыш күлендә ял итәргә киңәш бирә. Нарат урманында скайп-парк һәм балалар мәйданчыклары бар ди ул. Быел Ясмина лагерьга барачак. Ул лагерь су һәм урман янында урнашкан. Ясмина, күңелле яллар сиңа. Күбелек гүлләргә кунса гүлләр тибрәнә микән? Күбелек гүлләргә кунса гүлләр тибрәнә микән? Ул да мине сагында күбелегем түгәрәк. Асыл кошым сандуашым җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагында күбелегем түгәрәк. Асыл кошым сандуашым җырлап җибәрә микән? Күбелек гүлгә кунганда гөлдә булгач ясы. Күбелек гүлгә кунганда гөлдә булгач ясы. Минем күңелем сиңа тарта, күбелегем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым, син бит күңелем кояшы. Минем күңелем сиңа тарта, күбелегем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым, син бит күңелем кояшы. Тау астында салкын чишмә түгәрәк. Тау астында, тал астында салкын чишмә түгәрәк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кошым сандуашым, әгәр булсаң күбәләк. Тау астында, тал астында салкын чишмә түгәрәк. Тау астында, тал астында салкын чишмә түгәрәк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Ләкин тагын кая барып була икән? Миләүшә, беләсеңме, җәйгене кая барып булар? Ял итер өчен, мәсәлән, экскурсия тәкъдим итәргә син. Машинаңа утырдың, мотор иттереп выжылдатып, мәсәлән, Болгар җирлегенә барып төшәсең. Андагы ак мәчет, андагы матурлык, андагы хозурлык. Анда тарих белән танышып фотоларга төшсәң, менә дигән ял була. Экскурсиябызны дәвам итәбез һәм Илина Чеботарева белән Алина Шәрипҗанованы тыңлыйбыз. Безнең җырның әллә шаугыр килеп, чәчәк ата торган бер мәллә. Ашыктырма гомер, ашыктырма, иртәрәк бит көзем килмәле. Туктый алмыйм һаман җырлыйм әллә, күңелемә тулгач хисләрем. Ашыктырма гомер, ашыктырма, туймагандыр әллә ишләрем.
кече урылмаған әлі қырларым ашықтырма ғұмыр ашықтырма Жырламаған әлі жырларым Тоқтай алмай жырлайым әлі Күңеліме толғаш кесілерім Ашықтырма ғұмыр ашықтырма Жырлаймағандыр әлі Жырламаған әлі жырланмаған әлі жырларыбыз. Кәмі. Зор рахмет. Кимдир авылга кайтып та рәхәтләнеп ял ите ала. Кимдир диңгезгә барып кайтса да охшамаска мөмкин. Кешенең үзеннән тора ди Айза. Бик фәлсәфи уйларың белән янып йөрисең икән. Аның жыры да шундый бит. Хәтеремдә әле кичүгәнең Азыкәсен саклашкан Тугрыйна безнең күңелләр күп Кирегән бәрәне
Bizning kollegamiz Nadia Slavina qaylarda yo'l ekan? Men senga shuni aytayim. Bizning kollegamiz Noila butun yerda da yo'l etadi ul. O'tirgan kelish yiqlab da ketirga mumkin aymi Noila? Men seni bilam. Borgan yerda yiqlab yurmanda. Noila bilan Zaynab opaning jillarlarini tinglaymiz. Hislerime bir demede sarılıp kayınlarına Ağlar bәхет юрый сыман Сағышланған жанарына Кайынларда сырларым бар Күңіл кешірішлерім Ялғызым барып сөйлеймін Сөйім көйлерім Kayınlarda sırlarım var Gönül kişişlerim Yalnızım varıp söyleyeyim Söyleyeyim Kayınları yürgen nazlı ciller Şarkısı sığırlarga Gileler bәхетлеләр Kayınlarda sırlarım var Күрмәгән гомерләрем Bir кемгә дә әйтелмәгән иң кадерле сүзләрем Kayınlarda sırlarım var Күрмәгән гомерләрем Bir кемгә дә әйтелмәгән иң кадерле сүзләрем Hasretler savaşırda başul indi dünyanın Günlerime bir davasız eğdirem ayınlarım Ayınlarda sırlarım var Günel geçişlerim Bir kimge de edilmeyen İn kadirli sözlerim Ayınlarda sırlarım var Günel geçişlerim Bir kimge de edilmeyen İn kadirli sözlerim Bir kimge de edilmeyen İn kadirli sözlerim Cemile Asad'ın şey günlerinde koyda yol ete. Aliye, bilesin kelse Cemilemiz bizning ol sportsmenka. iyul, avgust aylarından trenirovkalar, repetitorlar işi köp. Kıskası, emine iyul ayının ilk vatnasında onun yol günü, kanikullar. Şu yol günlerinde ol Antalya'da lagerda bulaşaq. Ay balabı
Ay bala balım vay bala balım ağilelere aşı damladan şu bile sandık aşklar kavuşur damladan şu bile sandık aşklar kavuşur. Ay bala balım bay bal balım ağidelere dağda ay bal balım bay bal balım ağidelere dağda dağları orada izler uzak jırlakta da yıllarda dağları orada izler uzak jırlakta da yıllarda. Ay bala bala balım, ay bala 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 balım, ay bala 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 balım. Ay bala balım vay bala balım Uda sayri dağlar Ay bala balım vay bala balım Uda sayri dağlar Sine mahta zehlerim Zilin sandık aşılarına Sine mahta Zehlerim zilin sandık aşılarına. Pular pular. Зур компания белән шулай ук зур шәһәрләргә экскурсиягә барып була. Алтын курайчылар төркеменең Мәскәүгә, Питерга барасылары килә икән. Үзебезнең Казан тирәсендә дә аларга бик ошый.
Алтын Бурайшылар ансамблі. Bizni internetdə də izlədim barığız. Sotsial şilterlerge yazılığız. Ең қайнар яңалыкларны беренчеләрдән булып белегез. Җиңүчебезнең исемен яңгыратыр вакыт җитте. Туqta, qoy шығасın. Yani şu başta barlık yıldızlarımızını barlap çıgıyık. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım dostu işlerim. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım dostu işlerim. Siz dostlardan ayırırsam yalğız başımın işlerim. Siz dostlardan ayırırsam yalğız başımın işlerim. Bas, eyle bas, yaş yürekler şükürsün. Evlilerde de fırlasın, babaylar da bilsin. Yıldız ormandaki inek bir müsaade dilek Ömürlükке yarın bulup bara tiksin seni kirek Dağ астында salkın şişme tügerek. Işık barıp kaydırıydım kübelегim tügerek. Asıl kışım sandıgaşım eğer bulsam kübelek. Işık barıp kaydırıydım kübelегim tügerek. Asıl kışım sandıgaşım eğer bulsam kübelek. Diyalım falan yürüyüm ele Güvenime tuğaş hisler Aşıktırma bana Aşıktırma Eden alır düşkene diyebilir. İpi bilen sütün sağlanan düşöre bilen elimin düştaydan gazı dediler savuşalım. Ayırlarda sırlarım var, gülmeli geçişlerim. Bir gibi gerden edilmeyen en kadirli sözlerim. Silip sandıgaçlarga. Kulak kulak. Milina Hayrullina benim kebek avulni yarata ekan ol. Mine Milina kengashlipi boyunca avulga qaytib yol itirga kerak diyor. Olda yolda bularla iş köp bitanda. Бик күп эш итәрәк силинде менә. Kızlar buldu. Tınışlandık. Eyde güzel birgelep Milina Hayrullina bilen İlnat Farhullinni tınlay gele. Belki tınışlanırsız anı tınlar. Yüzü de sarı. Birgelep sürlüğüne kalsın. Haydi. Her taşın anlam şey zabıp dera.
Жайкіні, қоя, нешік ял итерге біз сізге барсын да сөйлеп бердік. Yollarını foydalı hem көңіллі етіп өткерегіз. Biz sizin bilen sağ bulaşabız. Хит парадыбыздың алып барушылары Алия һәм Миләүшә Төхфәтуллиналар. Hem Ramil abi Şarapov buldu. Tügel bir atnasın kuruşuruz. Пока-пока! Пока!